хәйләкәр әтәш. Бұрын заманда бик матур, бик батыр бір әтәш болған. Әтәш бір вақыт урамда жүргенде алтын балдақ таба да, оны мойынына киіп қоя. Мұны бір бай көріп әтәшке әйтә: Алтын балдағыңны бір атнаға миңа беріп тұр әлі. Мен сиңа тары берермін. Шулай дегеш әтәш ышана. Байға бір атнаға балдағын беріп, тары алып қайтып китә. Бір атна үткәч, байдан барып балдағын сұрый, бай бермейше әтәшне қуып қайтарып жіберә. Әтәш 2 күн қайғырып йөрүде, бай янына тағын бармақшы була. Бара дип ул әтәшкә бір зур аю очрый. Әтәш, қая барасың? Мен байға алтын балдағымны сырарға барам. Мен дә барым әле. Әйдә, минем эшкә кер. Аю әтәшнең авызыннан ішенә кіріп китә. Тағын китә бу әтәш. Бара, бүре очрый моңа. Шулай біраз сөйләшеп алганнан соң, бүре дә әтәш ішенә керә. Әтәш юлын дәвам итә. Моңа инде төлке дә очрый. Ул да әтәшнең кая юл тотканын белгәч, аның ішенә кіреп утыра. Менә инде әтәш байга барып җитә. Капка башына очып менә дә кычкыра башлый. Баябай, алтын балдақны бер. Бай хезмәтчеләренә әтәшне тотарга куша. Шуннан әтәшне тотып, казлар талап үтерсен дип, әтәшне казлар янына ябалар. Абзарга ябу белән әтәш Төлке, чыгыштан. шулай диюгә, төлке әтәш ишеннән чыгып, бөтен казларны ашап буып бетерә дә яңадан әтәш ишенә кирип кача. Булай да булмагач, 2нче көнне әтәшне сарыклар, кәкәләр абзарына ябалар. Ябу белән әтәш тагын кычкыра. Бүре, чыгыштан. Шулай диюгә бүре әтәш ишеннән чыгып, бөтен сарыкларны буып үтерә дә әтәш ишенә кирип югала. 3нче көнне инде аптырагач әтәшне атлар тибеп үтерсен дип атлар абзарына ябалар. Әтәш тагын абзарга ябу белән кычкыра. Айо, чыгыштан. Шулай диюгә, аю чыгып бөтен атларны кыйнап үтерә дә әтәш ишенә кирип утыра. Инде булай да булмый икән дип, әтәшне 4нче көнне кыйга ташлыйлар. Кыйга ташлау белән әтәш кычкыра. Су, керешкә. Шулай диюгә, кыйдагы бөтен су әтәш ишенә кирип бетә. Әтәш монда да үлми кала. 5нче көнне мишкә бик көчле ут ягып, янып үлсен дип, әтәшне мишкә аталар. Әтәш мишкә керү белән кычкыра. Су, чыгыштан. Су әтәш ишеннән чыгып, утны сүндерә дә яңадан әтәш ишенә керә. Әтәш тагын үлми кала. Булай да булмагач, әтәшне казанга салып пешереп ашарга булалар. Казанга салып куюлары була, әтәш кычкырып җибәрә. Су, чыгыштан. Bütün куyu суы әтәш ишеннән чыгып, казанда кайнап утырган шулпаны да суытып бетерә. Казаннан ташып чыгып, учакны да сүндерә. Менә әтәш кычкыра. Айо, төлке, бүре, чыгыгыз иштән. Аю, бүре, төлке иштән бер артлы чыгып, байның хезмәтчеләрен куып йөри башлыйлар. Аларны кыйныйлар, бүтән өйдәгеләрне куркытып бетерәләр. Аннары байдан әтәшнең балдагын алып, көлешә кайтып китәләр. Менә, кешенең алтын балдагына кызыксаң, шулай була икән ул. Гөлчәчәк. Бұрын заманда зур карурман ішінде бір убырлы карчык торган ди. Аның бір улы белән
Gülşeşek atlı kilini bulgandy. Karşık bek yavuz ikendi. Ömür-ömürge yaxşı kişilerini azdırıp, batırlarını yoldan yazdırıp yürgendi. Karşıkның ulı anasının yavuzlığına tüze almışa dünya gizerge, bәхет izlerge çıkıp gitkendi. Gülşeşek әти-әниләрен бик сагына икән. Тик аны кайнанасы убырлы карчык бер җиргә дә чыгармый икән. Үзе ирнән чыгып киткәндә дә киленне бикләп калдыра икән. Günlerden bir tünni убырлы карчык ниндидер явызлык эшләргә чыгып киткәндә ишеккә йөз ак салырга онытканды. Хәтта көлгә салып куйган күмәчләрен дә онытып калдырып киткәнди. Аның чыгып китүе булган. Gülşeşek ишекнең ачык калуын белеп, әниләренә китәргә җыена башлаганды. Урман эче бик якты, күктә айлар калыкты. Көлдән күмәч аламын, әниләргә барамын. Gülşeşek куенына төшө күмәч кыстырган да, әти-әниләре янына кайтырга чыккан. Төн кайткан, көн кайткан, бара торгач байтак җир үткән. Ул арада убырлы карчык кире әйләнеп кайткан да, килене артыннан куа чыккан. Сыры бүре кыяфәтенә кергән дә ди, җирне исни чаба икән ди. Чаба торгач киленен куып җиткән ди. Гөлшәшәкнең каршына баскан да ди, калын тавыш белән улап җибәргән ди. Көлтә койрыгым, булгый улгайым. Күмәчләремне бирмәсәң, калҗа турайым, калҗа турайым. Gülşeşek бик курыккан, күмәч биреп кенә котылыр иде дә, ул вакытта инде аның күмәче калмаган. Ары каранган ди, бире каранган ди. Якында гына тузган башлы куыш эчтә зур бер карама агачы күргән ди. Шул карамага ялына башлаган ди. Бәйләнмәле карама, сыры буры куып җитте. Яшерсәнә карама. Әйләнмәле карама Gülşeşekне бик кызганган ди. Тиеннәр чикләвек җыеп, ярканатлар көн уздырып чыга торган кечкенә куышының ишеген ачып җибәргән икән. Gülşeşek куышка кергән дә качкан. Сыры бүре карама төбен тырный улаган да ди. Gülşeşekне чыгара алмагач, таң алдыннан өенә кайтып киткән ди. Ул арада таң аткан, Кыяш чыккан, көн булган. Gülşeşek карамага рәхмәт әйтеп, тагын үз юлына чыгып киткән. Бара торгач кич булган. Сыры бүре киленен изләреннән исни барып тагын куып җиткән. Gülşeşek алдына төшеп, тагын улап җибәргән. Көлтә койрыгым, булгый улгайым. Күмәчләремне бирмәсәң, калҗа турайым, калҗа турайым. Gülşeşek бик курыккан ди. Ары караган ди, бире караган ди. Үгәрәк аланда бик матур бер күл бар икән. Gülşeşek шул күлгә ялына башлаган ди. Түгәрәк алан көмеш күлнең суы мул. Сыры бүре куып җитте. Яшерсәнә көмеш күл. Мәшгул Gülşeşekне бик кызганган ди. Тирән суын ай калдырып, дулкыннарын чәй калдырып, Gülşeşek басып торган җирне тирән су белән урап алган. Сыры бүре күл читендә үленеп калган ди. Сыры бүре күл читен тырный төн буе улаган да, Gülşeşek янына керә алмагач, таң алдыннан тагын өенә кайтып киткән. Ул арада таң аткан, кыяш чыккан, көн туган. Gülşeşek көмеш күлгә рәхмәт әйтеп, тагын үз юлына чыгып киткән. Барган ди, иртә барган, кич барган, бара торгач, Gülşeşek урманның кырыена ук чыгып җиткән. Инде әти-әниләрнең үй түбәләре дә күренә башлаган ди. Тик шул урында сыры бүре тагын куып җиткән дә, бу юлы бигрәк тә каты ачуланып, улап җибәргән ди. Көлтә койрыгым, булгый улгайым. Күмәчләремне бирмәсәң, калҗа турайым, калҗа турайым. Gülşeşek
бик курыккан, ары каранган, бире каранган да басу кырыенда үсеп утырган куш кайынга менеп киткән ди. Соры бүре куш кайынның тамырларын казый башлаган ди. Инде монда кайтып җиткәч тә, әниләрне күрмичә үләрмен микән нисы? Шунда куш кайын башына бер сыерчык килеп кунган ди. Гөлчәчәк сыерчыкка ялына башлаган. Аламыйын сыерчык, кыламыйын сыерчык. Чәч бөртегем аманатым. Илтеп бирче сыерчык, илтеп бирче сыерчык. Гөлчәчәк сыерчыкка бер-ике чәч бөртеген өзеп биргән ди. Сыерчык аны алып Гөлчәчәкнең әти-әниләренә очып киткән дә ди. Чәч бөртеген аларның капкаларына элеп куйган ди. Гөлчәчәкнең абыйсы капка төбенә чыккан чак булган икән. Чәч бөртекләрен күреп алган. Кара юрган кашынып торганда ял бөртекләре калган икән. Шуны думбрага кыл итеп тартыйм әле. Әйткән дә эшләп тә куйган. Гөлчәчәкнең җиңгәсе думбраны аяк тибеп би-би уйный башлаган. Тик думбра кылы Гөлчәчәк тавышы белән җырлап җибәргән ди. Биби уйнама, билгенәем авырта. Тибә уйнама, түбәләрем авырта. Бу думбрага ни булган? Ой әле, үзем уйнатып карыйм әле. Басма, уя, башканаем авырта. Ширкә, уя, чәчкәем авырта. Урман буен куш кайында синең бар. Куш кайның төбендә уйнанам бар. Думбраны буя, куш кайынга кирәк. Карасана, Гөлчәчәк сеңлең харап була язган бит. Гөлчәчәкнең абыйсы чукмарын алган да ди. Бүре тибә торган атына атланып урман буена чапкан. Ул барып җиткәндә соры бүре кушкаенның тамырларын актарып бетерә язган иде ди. Кушкаен менә авам дип кенә торадыр иде. Гөлчәчәкнең абыйсы соры бүрене бәреп үтергән дә ди. Гөлчәчәкне үйләренә алып кайткан ди. Бүген барып Ичә кайттым, мин дә булдым аларда. Сый-хөрмәт бик дан булды. Ашатканнары май, ишергәннәр бал булды. Ике мичкә, бер чүмеш, теләсәң күпме эш. Тик авызга эләкмәде. Мыек кына чыланды. Борчак. Бұрын заманда яшәгәннәр ди бер бабай белән бер әби. Аларның бүтән бер кемнәр дә булмаган ди. Бер тапкыр аларның идән астларыннан борчак яфраклары ярылып тишелеп чыккан икән. Бабай белән әби аны йолкып тормаганнар. Никадәр зур булып үсә алганлыгын сынап карарга булганнар. Борчак үскән. Идәнне тишеп чыкканда тагын үскән. Аннары түшәмне дә тишеп чыккан. Үсә торгач, түбәне дә тишкән ди. Шулай итеп, күккә менеп җиткән ди. Менә бер вакыт бабайның күккә менеп күкне карыйсы килә икән. Карчыгына әйткән: Карчык, мин борчак сабагы буенча күккә менеп, күктә нәрсә барын карап төшим әле. Минем дә карыйсым килә. Мин синнән калмыйм. Бабай аны алай да җумалап карый, булай да җумалап карый. Юк, әбинең аста көтеп торасы килми. Риза түгел, аның да менәсе килә. Бабай уйлап караганда әбигә капчык тегәргә кушкан ди. Әби капчыкны теккән. Бабай моңа әйтә икән: Карчык, син капчыкка киреп утыр. Менеп җитмичә сүз әйтмә. Югыйсә, икебез дә харап булырбыз. Ярар, картым, ярар. Менеп җитмичә. Сиңа эндәшмәм. Бабай әбине капчыкка утырткан да капчыкны авызына кабып менеп киткән. Бик озак менгән икән бу. Әби түземсезләнә башлаган ди. Картым, менеп җитәбезме әле? Бабай эндәшмәгән. Аман өскә таба үрмәләгән ди. Инде менеп җитәргә дә күп калмаган ди. Җитәбезме? Бабай бу юлы да эндәшмәгән ди.
әбинең ачуы чыга башлаган. Җитәбезме инде юкмы? Аңламыйм. Нәрсә дисең син? Бабай, онытылып, каршыгына эндәшкән дә ди. Җитәбез! Авызындагы капчыгы ычкынып, аска төшеп киткән ди. Каушап калып, кулларын ычкындырган да, үзе дә каршыгы артыннан җиргә таба очкан. Шулай итеп, бабай белән әби күктә нәрсә ничек булганны белмичә дә, күрмичә дә калганнар ди. Камыр батыр. Бырын заманда, кәҗә команда, әби бабай тумас бырын, әти белән икәү генә торганда, яшәгәннәр ди бер карт белән бер карчык. Аларның балалары юк иде ди, шуңа күрә кайгылары бик зур иде ди. Бер заман булар исәпләделәр, уйладылар да, камырдан бер баласын ясап куйдылар. Әби чыгып китте сыер саварга, бабай чыгып китте утын ярырга. Керсәләр, исләре, акыллары таралды. Камыр сыны малай булып кәҗә бәтиләре белән уйнап йөри ди. Камыр малай ай үсәсен көн үсә, ел үсәсен ай үсә. Бабай ясап бирде ди моңа шартаяк. Малай бер таянган икән ди. Шартаяк шарт итеп сынган ди. Бабай тимерчегә барып, малайга яңа шартаяк ясатып кайткан. Тимердән. Уллары бер көнне урамга чыга, бер малайның аягын сындырып керә. Икенче көнне чыга, икенче малайның муенын сындырып керә ди. Шуннан авыл халкы җыелышып бабай янына килеп әйтә. Эй, малайларым, малай төсле түгел. Нишләргә? Әби белән бабай утырып уйлашалар да, малайны дөнья гизәргә чыгарып җибәрергә булалар. Чыгып китә ди малай дөнья гизәргә. Көн бара, ай бара, ел узып китә. Малай бер саплам җир китә. Шулай барып керә ди бу бер кар урманга. Очрый ди моңа аягын шаулаган бер кеше. Камыр батыр сәерсенә дә сорап куя. Исән, абзый. Нигә аягыңны бәйләп куйдың? Яңа булай да таманга туры килә әле. Мин аягымны ычкындырсам, күккә очам. Хәтта артымнан кош-корт төшеп җитә алмый. Камыр батыр моны үзе белән ияртеп китә ди. Баралар ди булар, баралар ди. Бара торгач, очрый ди аларга борын тишеген бармак белән каплап утыручы бер кеше. Камыр батыр бик сәерсенә, һәм бу кешегә дә сорау бирә. Нишләп булай бурын тишегеңне кысып утырасың, абзый? Миңа болай да таманга туры килә әле. Югыйсә дөньяда зилзилә куба. Бер борын тишеге белән өрдереп тә 5 ташлы тегермәнне әйләндерәмме? Камыр батыр моны да үзе белән ияртеп алып китә ди. Баралар ди юлчылар. Очрый ди буларга эшләпәсен кырын гына итеп киеп куйган ак сакаллы бер бабай. Камыр батыр тагын сәерсенә, тагын сорап куя. Исәнме, бабай? Нигә эшләпәңне кырын гына киеп куйдың? Эй, миңа болай да таманга килә әле. Мин эшләпәмне турыга кисәм, күз ача алмаслык буран чыга. Бастырып киеп куйсам, җир йөзендә боз ката. Камыр батыр бабайны да үзе белән ияртеп китә ди. Тагын баралар ди булар. Һәм очрый ди аларга бер укчы. Үзе уктан атарга әзерләнгән. Тирә-якта бер нинди кош, хайван ише нәрсә күренми ди. Камыр батыр сорап куя. Нәрсәгә атасың син? Кеше. Ана, күрәсеңме?
Теге тауның кабыргасында. Мыннан 60 шақырым жерде bir шебен отыра. Шул шебеннең сол күзен атып чыгарайдым. Камыр батыр инде бу кешене дә үзе белән барырга өнди. Агын китәләр ди булар. Бераз барганнан соң очрый ди буларга туфрак белән уйнап утыра торган бер сакаллы кеше. Камыр батыр тагын түзми, моннан да сорап куя. Нигә болай җир белән уйнап утырасың, абзый? Бу яктан сугам, бу якка тауям, бу яктан сугам, бу якка тауям. Камыр батыр бу кешене дә үзе белән ияртеп китә ди. Шулай күпмедер бара торгач, барып җиткәннәр ди булар бер авылга. Шул авылда яшәүче бер байның бик чибәр, бик уңган кызы булган ди. Камыр батыр аның турында белгәч, бөтен дусларын ияртеп, байның кызын үзенә кияүгә сорарга киткән ди. Ай, үзе бик усал, үзе бик сарам булган икән. Шуңа күрә кызын бирмәс өчен төрле мәкерле хәйләләр кыра башлаган ди. Минем кызым бит. Бай кызы патша кызыннан ким түгел. Синдейләргә тиң түгел. Әйдә, миннән булсын яхшылык. Йөгерешемне уссан. Бирсәм, бирермен инде. Китәләр йөгерешкә. Аягын шаулап куйган кеше 60 чакрым җирне бер-ике сикерүдә үтә дә, байның йөгерешчесе килеп җиткәнче ял итеп алыйм дип, тау өстендә ятып йокыга да китә. Байның йөгерешчесе йөгереп мәйданга якынлашып килгәндә, теге һаман йоклап ята ди. Ой-хой, бойның йөгерешче малае җиңә бит хәзер. Безнең йөгерешчебез кайда йөри микән соң? Укшы, сиңа күренмиме? 60 чакрымнан шебеннең сыңар күзен атып алучы укчы ары каранган, бире каранган да ди, безнең йөгерешченең тау башында йоклап ятканын күреп алган. Тиз генә угын чыгарып атып җибәргән дә, угы очып йоклап яткан йөгерешченең кулак яфрагының кырыен шиметтереп алган ди. Йөгерешче йокысыннан сикереп торган да ди, мәйданга байның йөгерешче малаеннан алданрак килеп җиткән ди. Бай үзе риза булганга салышса да, үзенең кызын Камыр батырга бирергә теләми ди. Буларны мунча керергә кыстый ди. Мунчасы шуеннан эшләнгән икән. Дуслар аны-моны уйламыйча кереп киткәннәр. Аларның кереп китүләре булган. Байның хезмәтчеләре мунчаның ишекләренә юсак элеп куеп, бөтен ягыннан утын идереп, ут төртеп җибәргәннәр ди. Мунча эчендә бик кызу була башлаган ди. Камыр батыр тоткан да, бабайның эшләпәсен кидереп куйган ди. Мунча эчендә күз ачмаслык буран кузгалган ди. Алай да пешә башлаганнар ди. Камыр батыр бабайның эшләпәсен бастырыбрак кидертеп караган, мунчаның стеналары бузлана башлаган ди. Шулай итеп, дуслар үлемнән котылып калганнар ди. Икенче көнне бай мунча ишеген ачып җибәрсә, каршына сау сәламәт Камыр батыр һәм аның дуслары чыгып басканнар ди. Карале, бай. Син мине алдап йөртмә. Алыштанмы? Салыштанмы? Алыштан да булыр, салыштан да булыр. Миндә сиңа биреп җибәрерлек кызым юк. Көчең җитсә, алып кара. Китте алып, китте чыгып салыш, шундый итеп алыштылар, шундый итеп салыштылар. Тигез җирләр түңгәкләнде, түңгәк җирләр тигезләнде, китте сугыш. Бер борын тишеге белән өрдереп 5 ташлы тегермән тарттыручы кеше борын тишеген сызгырттырып җибәрә, байның 20 кешесе очып китә. Туфрак белән уйнаучы бер яктан сугып җибәрә, 30 кеше күмелә. Камыр батыр күсәге белән бер селтәнә, 30-40 кеше кырылып бетә ди. Бай җиңелгән һәм кызын Камыр батырга кияүгә бирергә мәҗбүр булган. 30 көн уен итеп, 40 көн уен үткәреп, тумаган ала биянең итен пешереп,
бик каты сыйланганнар ди. Туйларында мин дә булдым. Аш суның чиге юк, бәлешләренең төбе юк. Мишкә бал куйганнар, үзләре чүмеш белән чүмерәләр. Миңа сабы белән генә эләкте. Дүрт дус. Бырын заманда яшәгәннәр ди. Мәче, әтәч, каз һәм үгез. Алар бик тату, бик күңелле яшәгәннәр икән. Менә бер вакыт көз җиткән, мәче туңа башлаган һәм әтәчкә булай дигән. Салкыннар җитә. Әйдә, өй салыйк. Нигә ул эй? Мин лапас башыннан лапас башына гына йөрим. Мәче казга эндәшеп караган. Ос, дускай. Салкыннар башлана бит. Әйдә, өй салыйк. Мин ишек төбенә генә йөрим. Нәрсәгә миңа өй? Мәче үгез янына барып караган. Үгез дус, узакламый кышкы салкыннар җитә. Әйдәле, өй салып куйык. Мин капка төбенә генә йөрим. Нигә ул эй? Шуннан соң мәче өйне үзе генә сала башлаган. Өй салуның ни бар, ясы да муклесе дисәләр дә, мәчегә өй салу җиңел булмаган. Ул иртәдән алып кичкә чаклы бик күп көч куеп эшләгән. Көн буе эшләгәч, кичкә гәүдә сөякләре авырткан. Әйтеп, мәче өй төзеп бетергән дә, тора да башлаган. Аш җиткән. Көннәр бик салкынайган. Мәченең салкыннарга исе дә китми. Әтәчкә рәхәт түгел. Мондый салкыннарга аның җылы йоннары каршы тора алмый икән. Калтырый, иске дусты мәче янына бара. Мәче дустым, миңа өеңдә урын бирсәңче. Мин бит бик эшим, шыдар хәлем калмады. Лапас башыннан лапас башына йөр инде әтәчкәй. Миндә урын юк. Әтәчнең ачуы чыккан. Әгәр дә кертмәсәң, өй түбәңнең бөтен туфракларын таратам да бетерәм. Мәче шүрләп куйган. Шуннан да әтәч туфракларны тарата ала бит. Яра, әйдә кер инде. Бергә торыйк. Тагы да катырак салкыннар төшкән. Менә инде казның да мамык туны салкыннарны тота алмый башлаган. Ул да мәче янына килеп җиткән. Мәче, дускай, миңа өйдә урын бирче. Мин эши башладым, шыдарлыгым калмады. Ос, дус. Ишек төбеннән ишек төбенә йөрсәң булмасмы? Минем өйдә урын юк. Аз мондый җавап ишетеп бик каты җенләнә башлый. Әгәр кертмәсәң, өеңнең мүгән йылкы бетерермен. Мондый җавапны ишетеп, мәче куркуга төшә. Ярар инде. Шуның хәтле кытырынма. Кер каз дускай. Бергә торырбыз. Менә инде кышкы салкыннар килеп җитә. Инде үгезнең туны да аларга каршы тора алмый, үгезне дә салкын калтырата башлаган. Ул кая барсын инде шул иске дусты мәчегә килә. Мәче, дускай. Салкыннар көчәйде бит. Шыдар хәл юк. Син өйдә урын бирсәнче. Үгез дус, гадәтең буенча капка төбеннән капка төбенә йөрерсән, ничек буласың? Минем өйдә урын юк бит. Үгезнең моңа бик тә ачуы чыккан. Шулаймы? Алайса өйне төртеп аудара. Уңган үгез өйне сүзеп аударуыннан куркып, мәче аны да өйгә кертергә була. Ярый.
Керүгез, дус, кер. Шулай итеп, булар тагын дүртәү, бик дус, бик тату, бик күңелле итеп тора башлаганнар ди. Буларның дүртәү бер өйдә яшәүләре турында аю белән бүре белеп алганнар. Һәм кап-кара бер төнне дусларыбыз итен ашап сыйланырга килеп җиткәннәр. Ләкин өйнең ишек төбендә нигәдер шүрләп туктап калалар. Син башлап кер, аю дускай. Син дәүрәк. Син бүре дус, алдан кер. Син бит көчлерәк. Күпмедер вакыт сүз көрәштереп алганнан соң, булар җирдән озын гына бер чыбык табып алып, тотышырга булганнар. Тотышканда бүре өскә чыккан һәм ул беренче булып кирип китәргә мәҗбүр булган. Бүренең ишекне ачып кируе булган, үгез моны күреп көчле мөгрәп сөзеп җибәргән. Аз канатларын җилпи-җилпи, аңгылдап чукырга ябышкан. Мәчегеннарын кабартып, тырнакларын чыгарып, мыекларын тырпайтып, мыраулап, әрле-бирле йөри икән. Әтәч әче тавыш белән кикерику дип кычкырырга тотынган. Бүре үзенең ничек чыгып котылганын да белми калган. Аю белән бүре бик озак урман буенча йөгергәннәр. Туктап бераз тын алгач, бүре аюга сөйли икән. Аю дус, башым бетә язды. Берсе шабата ясап утыра иде. Шишлесе белән шишкәлли башлады. Берсе кыймак пешерә иде. Әйе, мине табагач белән борып ала башлады. Берсе киштә башына менеп басканда, кинже, кинже дип җикерә. Берсе идәндә татыгыз, татыгыз дип кычкыра. Йөрәгем ярыла язды. Уф! Батыр әтәч. Борын заманда бер авылда яшәгән икән ди бер бабай. Бу бабайның бер кызы, бер кәҗәсеннән башка бер нәрсәсе дә булмаган ди. Бик ярлы булган ди бу. Günlerden bir kөнне бабай үзенең кызын болынга кәҗәсен көтәргә җибәргән. Кәҗәне болыннарга алып барып, тәмле яшел үләннәр ашатып кайт. Кыз кәҗәне көне буе болында көтеп йөргән дә, кич кырын гына алып кайтып, ишек алдына кертеп япкан ди. Я, кәҗәкәем, көне буе болында булып, ни ашадың, ни эчтең? Бер яфрак ашадым да, бер кашык чамасы су эчтем. Карт кәҗәнең бу сүзләренә ышанып, кызын бик каты ачуланган ди. Шулай итеп, икенче көнне карт болынга кәҗәне үзе алып киткән. Кәҗә көне буе болында туйганчы ашап йөргән, ял иткәләп алган да ди, тагын торып ашарга тотынган ди. Бабай моны күреп бик шатланган. Ярый. Үзем алып килгәч, бик рәхәтләнеп туйганчы ашады бу. Шулай дип уйлаган да ди теге бабай, кич булганны көтеп тормыйча, кәҗәне калдырып, өенә кайтып киткән ди. Кич белән караңгы төшүгә, кәҗә дә болыннан кайтып кергән ди. Кәл кәҗәкәем, көне буе болында йөрдең, ни ашадың, ни эчтең? Бер яфрак ашадым да, бер кашык чамасы су эчтем. Гаеп кызда түгел икән. Бу кәҗә үзе бик ялганчы хайван. Мондый кәҗәдән барыбер рәхәт күреп булмас. Суеп, ашкына пешерсәң инде. Икенче көнне карт кәҗәне ике мөгезеннән тотып алып, аякларын бәйләп җиргә сала. Бабай пычак алырга дип өенә кирип киткән арада, кәҗә аякларын ычкындыра да чыгып качып китә. Бара ди бу, бара торгач барып җитә бу кичкенә генә бер өйгә. Бу куян йорты икән. Барып керә,
үй ішінде бір кім дә юк. Куянның шығып кеткен вақыты болған екен. Міне, құяш байып, қараңғы түше башлый. Куян да өзінің йортына қайтып кіре. Кірсе, не көзі білән көрсін, теге кәже түр башына мініп, мүгізлерін тырпайтып, сақалын сәлкетіп отыра екенді. Куян, мұны көріп бек қаты қорыққан да, алдын артына қарамастан урманға таба тұрып шыққанды. Урманға барып кіруге, бұл Куянға ұшырағанды бір бүрі. Неге йылыйсың? Сиңа не болды? Неге йыламасқа дей? Күні бойы урманда йөреп, үйіме қайтсам. Тур башына бик қорқыныч бір нәрсе утыра. Күрү белән йөрәгем ярыла язды. Әйдә, киттек. Аны хәзер куып чыгарабыз. Китәләр булар. Куян өйне барып җитү белән, бүре үзе дә курка гына ишекне ача. Караңгы өйдә зур мөгезле, озын сакаллы кәҗә башын күрү белән, бүренең дә котлары чыга. Бүре тиз генә өй ишеген яба да урманга кирип сыза. Куян аның артыннан йөгерә. Куянның урманга барып кируе була, моның каршысына лап басып бір аю килеп чыга. Аюны күрүгә Куян тагын да катырак кычкырып җылап җибәрә. Коткарыгыз, харап булдым. Үйіме куркыныч бер нәрсә кергән. Ташла әле. Юкка барга елап күз яшыңны әрәм итмә. Без аны хәзер куып чыгарабыз. Итәләр ди булар. Куян өйне караңгы төшүгә барып җитәләр. Аю бәк батырланып өй ишеген ачып җибәрә. Сәке өстенә менеп утырган зур күзле, озын сакаллы кәҗәне күрү белән бик каты куркуга төшә. Аю да куркуыннан алдына артына карамыйча урманга таба чаба. Куян аның артыннан. Куян жылый урман буенча китә. Бер заман аңа төлке чорый. Куян аңа да үз кайгысын сөйләп бирә. Төлке башта бек батырланып бара да, караңгы бүлмәдә кукрайып утырган кәҗәне күрү белән төлкенең дә котлары чыга. Кача төлке. Куян нишләсен? Йорт җирен калдырып, чыгып китә урманга. Таң атып, яктыра башлауга барып җитә бу бер урман каравылчысының йортына. Кыйма башында утыра икән ди, bir әтәш. Әтәшне күрү белән Куян гадәтенчә тагы да кычкырып җылап җибәргән ди. Нигә ялайсың син? Куянкай. Нигә йыламаска? Менә минем өемә бер куркыныч нәрсә кирип утырды. Үзем дә, бүре белән аю да, хәтта төлке дә куып чыгара алмады. Юкка елама, Куянкай. Әйдә, киттек. Менә мин үзем сиңа ярдәм итәрмен. Китәләр ди булар. Куянның ишекне ачып җибәрүе була. Әтәш өй эченә кирип, кәҗәнең мөгезләре арасына барып, да кәҗәнең күзләрен чукый башлый. Кәҗә бер нәрсә дә эшли алмый. Тизрәк Куян иреннән чыгып ачу ягын карый. Әтәш аны бик озак куып бара. Шулай итеп, батыр әтәш Куянны ялганчы кәҗәдән коткарып калган ди. Үч кыз туган. Бұрын заманда булган ди, яшәгән ди бер хатын. Аның булган ди 3 кызы. Бу хатын кызларымның үсте бүтән тамаклары тук булсын диде, көнне-төне эшләгән ди. Менә кызлары буйга да җиткәннәр. Алар берсеннән берсе матур ди. Бер битләре ай, бер битләре кояш ди. Буйсыннары карлыгачтай сылу ди. 3 кыздан бер артлы кияүгә чыгып, берсе артыннан берсе китеп тә барганнар ди.
Менә 1 ел үткән, 2 ел, 3 ел үткән. Шулай матур гына тереклек иткәндә, әниләре кинәт авырып киткән. Уннан ул күрше урманда яшәүче тиен дустына дәшеп әйткән. Тиен, дустым, бар әле. Кызлар, әйт әле. Хәлемне белергә килсеннәрче. Тиен шундук чыгып чапкан. Башта олы кызы янына киткән. Тиен барып җитеп тәрәзә какканда, олы кызы җизләгәннәр чиз тартып торардыр иде. Хой, бик барыр идем дә бит. Аңарчы менә шушы ләгәннәрне чиз тартып бетерәсем бар иде шул. Тиеннең моңа бик каты ачуы килгән. Алайса, син шушы ләгәннәреңнән мәңге аерылма инде. Тиеннең шулай дип әйтүе булган, 2 ләгән кызны 2 яктан китереп тә кысканнарdı. Олы кыз егылган да, шундук таш бакага әверелгәнди. Тиен уртанчы кызга юл тоткан. Уртанчы кыз бу кайгылы хәбәрне ишеткәндә киндер сугып утыра икән. Тиенгә әйткән: Ой, әнем янына хәзер үк чыгып йөгердем дә бит. Менә ярминкәгә киндер сугып өлгертәсем бар иде шул. Тиеннең моңа да бик ачуы килгән. Алайса, гомер буе киндер сугып кына тор инде. Уртанчы кыз шундук үрмә күчкә әверелгәнди. Тиен хатынның кеше кыз янына йөгергән. Ул тәрәзә какканда кеше кызның камыр баскан чагы булган. Кыз әнисенең авырып ятуы турында ишетүгә, бер сүз дә әйтмичә, камырлы кулларын да сөртеп тормыйча чыккан да әнисе янына йөгергән. Тиен кеше кыз артыннан әйтеп калган: Сөекле бала, гомер буе игелек күр. Кешеләрне бәхетле ит. Аларга куаныч та, юаныч та бу. Кешеләр дә сине сөярләр. Синең яхшылыгыңны мәңге онытмаслар. Кеше кыз чыннан да бик рәхәт гомер кичергән. Халы бик яраткан ди. Хәйләкәр тегүче. Бырын заманда, кәҗә команда яшәгән ди бер калада бер тегүче. Аңар шул кала кешеләре прикоршын пустауда чикмән тегәргә кушсалар, шунысыннан да тегеп бирә торган булган. Әле булай да тегүчене гел син урлап каласың дип гаепли торганнар. Тегүче мондый сүзләргә бик каты рәнҗи торган булган. Көннәрдән бер көнне шундый хурлыкка, кимсетү җәберләүләргә түзә алмыйча, ул бу каладан китеп барган. Юлда моңа бик арык бер шайтан чыраган. Исәнлек саулык сорашып алганнан соң, тегүче аңа зарларын сөйләгән. Фәлән калада тегү тегәдер идем. 2 аршын пыстаудан чикмән тегеп бирәдер идем. Аман әйтәләр, урлап каласың дип. Шул сәбәптән чыдый алмый, каладан чыгып баруым. Мин дә шулай кимсетелгән шайтан. Сәламәт шайтаннар кытырсалар да, миңа бәлә. Бөтен начарлыкны миңа салтыйлар иде. Икебез дә бер төс икәнбез. Алайса, әйдә, дус булыйк. Киткәннәр ди булар, тегүче белән шайтан икәү бергә. Бара торгач, очраган ди буларга бер аю. Исәнлек саулык сорашып алганнан соң, сөйләгәннәр ди булар үз хәлләрен аюга. Аю да зарлана башлаган. Мине дә бик җәберли. Авыл кешеләреннән сарык сыерларын бүреләр ашап китәләр дә миңа нахак сылтыйлар. Болай булгач, өчебез дә бер төсле икәнбез. Айтып, өчесе дус булып бергә киткәннәр ди. Бара, барып җиткәннәр ди булар бер кар урманга. Шушы урында йорт салып торсак, яхшы булыр. Әйе, дөрес әйтәсең. Йорт салырга кирәк безгә, дөрес. Йорт салырга кирәк безгә.
Улар урманда йорт салып, шунда гомер итә башлаганнар. Бер вакыт тегүче белән шайтан авылга чыгып киткәннәр ди. Йортны сакларга аюны калдырганнар. Кинәт аю янына бер дию пәрие килеп кергән. Эшләп утырасың монда? Менә йортыбызны саклыйм. Пәрие буларның йортын астын өскә китереп, бар булган ризыкларын ашап бетереп, аюны кыйнап китеп барган ди. Тегүче белән шайтан кайткач, аю аларга бер нәрсә дә сөйләмәгән. Икенче көнне йортны сакларга шайтанны калдырганнар ди. Тагын дию пәрие килеп, шайтанны кыйнап, ризыкларын ашап, бөтен җирне туздырып китеп барган. Шайтан да куркып бер нәрсә дә сөйләмәгән. Өченче көнне йортны сакларга тегүче калган. Кабыктан кубыз ясаган да уйнап утыра ди. Дию пәрие килеп кешедән сораша башлаган. Нишләп ятасың? Кубыз уйнап утырамын. Миңа да ясап бир әле. Ясап бирер идем дә, янымда кабык юк бит. Аны кайдан алып буласың? Кабык ерак түгел. Әйдә, минем белән. Кеше булына балтасын алып, диюне урманның иң караңгы пычбагына алып киткән ди. Аннан иң бик агачны табып, агачка балта белән сугып, ярык ясап куйган. Тык кулыңны шушы ярыкка. Дию пәрие кулын ярыкка тыгып куюга, тегүче балтасын агачтан тиз генә чыгарган да ди. Дию пәриенең кулы кысылып калган ди. Җибәрсәне! Җибәр! Бүтән миңа да, минем иптәшләремә дә тимәскә дип ант ит. Ант итәм! Ант итәм! Сине исән сау килеш җибәргән өчен бер пот алтын аласың. Ант итәм! Шуннан соң тегүче дию пәриен җибәргән ди. Икенче көнне дию пәрие ант иткәнчә бер пот алтын алып килгән ди. Алтын күргәч, шайтан белән аюның күзләре кызган, алтынны талаша-талаша бүлешә башлаганнар ди булар. Диюне мин хәл тайдырдым. Мин хәлдән тайдырдым. Дию пәриен мин эштән чыгарды. Юк, мин эштән чыгардым. Алтын күбрәк. Миңа тиешле. Миңа тиешле. Миңа. Кешенең моңа бик каты ачуы килгән дә ди, тышка чыгып тиз генә йөгереп кереп, курыккан булып кычкырып җибәргән ди. Эй, дию пәрие килде! Качыгыз, качыгыз! Дию пәрие килде! Дию пәрие килә. Аю белән шайтан кинәт кенә алтын турында онытып, тәрәзәдән сикереп чыгып качканнар ди. Тегүче аларның артыннан бот чабып көлеп калган ди.